Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин вә салату вә саламу аля абдихи вә расулихи Мухаммадин вә аля алихи вә сахбихи вә табиихим әҗмәин. Алтынчы хиҗри ел. Шушы елның Шәвәл аенда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә каршы Бәну Мусталик кабиләсенең җитәкчесе Әл-Харис ибн Ад-Дирар дигән кеше гаскәр туплый. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә аннан хәбәрләр белер өчен үзенең шпионын җибәрә. Бу шпионны тотып алалар һәм аны юк итәләр. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм гаскәр туплап, шушы дошманга каршы чыгып китә. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең бу гаскәрендә инде мунафиклар да була. Шушы Монафикларның башлыгы Габдулла ибн Убей ибн Салюль була. Һәм инде аның шушы мөселманнар арасында тараткан фетнәсен инде э, шушы сугышта һәм аннан кайтканда ничек булганын күрербез. Әл-Мурайси дигән җирдә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм дошманга каршы чыга. Анда инде уктан атышалар һәм инде дошман тарала дип әйтәләр. Ялгышып кына мөселманнар бер мөселманны үтерәләр. Һәм инде э, Моның инде сугышында түгел хикмәт, шушы сугышыннан соң булган вакыйгаларда зур хикмәт бар һәм инде мөселманнар өчен зур бер сынау була. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм инде Әл-Харис ибн Дирарның кызы Җуайрия, ул инде бер сахабәгә әсир җария булып эләккән була һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм аны шушы сахабадан сатып ала, иреккә җибәрә һәм инде аңа никахлаша дип әйтәләр. Һәм инде менә шушы дошманның кызына никахлаша һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм йөзләп әсирне җибәрәләр. Бөтен мөселманнар да пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең шушы эшенә инде буйсынып, үзләрендә булган әсирләрне җибәрәләр дип әйтелә. Һәм инде әйтәләр, менә шы Бәну Мусталикны бу пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең никах сәбәпле туганнары дип әйтәләр. Менә шулай итеп дошман белән пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм дошман э, туганлашып куя һәм инде теге як дошман ягы ислам динен кабул итә дип әйтәләр. Аннан соң инде кайтыр юлга чыккач, бер җирдә э, ялга туктагач, Бер ансари белән бер мухаҗир арасында низаг чыга. Талашып китәләр һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең сахабәләре арасында, әлбәттә, ул һәрбер җирдә дә була, ир-атлар күбәйгән вакытта инде ул күп шундый низаг чыгырга мөмкин. Ләкин Габдулла ибн Убей ибн Сәлүл менә шушы вакыйганы инде кулланып кала һәм әйтә: "Карагыз, ди, Кайберәүләр әйткәнчә, ди, этне ашатсаң, ди, үзеңә ташланыр, ди. Без боларга, ди, э, инде киң күңеллелекне күрсәттек, алар инде безгә каршы чыгырга торалар, ди. Чөнки шулай була, мөхаҗир әйтә, әй, мөхаҗирләр, дип кычкырып җибәрә, үзе инде нитә башлагач. Ансари әйтә, әй, ансарлар, ди. Һәм инде менә шу вакыйганы кулланып кала Габдулла ибн Убей ибн Сәлүл. Һәм инде шушы сүзләрне әйткәч, ди, э, өстәп куя, Әлбәттә, ди, без Мәдинәгә кайткач, ди, безнең хөрмәтлеләребез түбәннәребезне куып чыгарырлар, ди. Хөрмәтле дигәне ул үзен күз алдына э, тота, ә түбәннәребез дигәндә ул мөселманнарны, мөхаҗирләрне, шулар белән беррәттән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәссәламне күз алдында тота. Бу сүзне Зәйд ибн аль-Аркам, бу инде яшь егет була, малай була, ишетеп кала һәм инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә килеп сөйли. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә билгеле инде бу бик нык тәэсир итә. Аллаһ илчесе шушы сәхабәләрнең инде талашуларын күргәч, ул аларны гадәттә алып китми торган вакытта, эссе вакытта торгызып алып китә, шушы сугыш э, низаг зураеп китмәсен өчен, аларны инде арысыннар өчен шушы эссе вакытта алып китә. Һәм э, аның янына Усәйд ибн Худай радияллаһу анху килә һәм сорый: "Әй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм, ни өчен болай ашыктык?" ди. Э, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, син ишетмәдеңме син кабиләдәшең нәрсә сөйләгәнне ди. Ягъни Габдулла ибн Убей турында. Ул ди шулай шулай фәлән фәлән дип әйткән ди. Һәм инде э, Усәйд әйтте, юк, әй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм ди. Дөреслектә ди, хөрмәтле кеше ул син ди, ә ул түбән кеше ди. Һәм инде э, Габдулла ибн Убей ибн Салүлгә шушы пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм аның турында хәбәрләрне ишеткәнлеге килеп җиткәч, ул инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына ант итә-итә килә. Әй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм, юк, юк, мин синең турында андый сүзләр әйтмәдем ди. Шулай итеп Зәйд ибн Аркам радияллаһу анхуның кечкенә җегетнең сүзе теге бер нисез калган кебек була. Ул аны ялгышкан кебек итеп әйтәләр. Һәм Озак та үтми Аллаһ Раббыбыз Мунафикун дигән, мунафиклар дигән сүрәне иңдерә. Һәм анда менә шу Габдулла ибн Убей һәм аның белән аның иптәшләре турында булган, алар турында аларның сыйфатларын Раббыбыз Аллаһ Тәгалә тасвирлап бирә. Һәм аның сүзләрендә әйтә: Якулуна ла ирраҗана иләл мәдинәти ла юхриҗаннал а'аззу минһал әзәл ди. Валиллахил иззату ва лирасулихи ва лилмуъминина валакиннал мунафикина ла я'ламун ди. Алар әйтәләр ди. Без ди, әлбәттә, Мәдинәгә кайткач, безнең хөрмәтлеләребез түбән булганнарыбызны куып чыгарырлар ди. Дөреслектә гыйззәт, хөрмәт ул Аллаһ Тәгаләдә ди, аның илчесендә ди, һәм мөэминнәрдәдер ди. Ләкин мунафиклар моны белмәсләр дип, аларның инде сыйфатларын Раббыбыз Аллаһ Тәгалә тасвирлый. Һәм тагын бер зур бер вакыйга була, монысы инде ифк вакыйгасы, ялган яла ягу вакыйгасы. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтеп киткәнчә, менә шундый хәрби хәрәкәтләргә хатыннарын кургага сагылып алып чыга. Ягъни курга жирәбәгә сала торган була, кемнең исеме чыкса, шушыны инде үзе белән алып бара торган була. Бу хәрби хәрәкәтне кылганда инде Гайшәгә насип була шулай итеп чыгарга, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне озатырга. Гайшә анабыз радияллаһу ганха әле яшь кыз була. Аның инде тәне гәүдәсе җиңел була һәм инде аны паланкинга утыртып алып баралар. Гайша анабыз радияллаһу анха әйтә, һәм мин ди үзем белән оникстан булган ди ясалган теге туганымның бер ниен алып бардым, муенсасын алып бардым ди. Бер җирдә ял итәргә туктагач ди, мин инде хаҗәтләрне үтәргә чыктым. Кире кайтканда ди, шушы муенсаның төшеп калганлыгын күрдем ди. Аны эзләп бардым, кайтуыма инде гаскәр күтәрелеп киткән иде, кайтып киткән иде ди. Ягъни караван. Һәм Гайша анабыз радияллаһу анха кала, шушы җирдә көтә, әлбәттә ди, мине югалтканлыгын белсәләр, берәр кешене булса да җибәрерләр әле ди. Һәм инде арттан Сафван ибн Мугаттал радияллаһу анху ни, ни өчендер, ниндидер сәбәп белән артка калып килгән килә. Һәм инде ул Гайша анабызның йоклап киткәнен күргәч, ул бер сүз дә эндәшми дә, ул әйтә: "Инна лиллахи ва инна илейхи раҗигун" ди. Бетте, бүтән бернинди сүз булмый араларында. Гайша анабыз тора һәм инде Сафван радияллаһу ганху үзенең дөясен инде тезләндерә, Гайша анабыз менеп утыра һәм инде караван артыннан китәләр. Ләкин караван янына килеп җиткәндә, шушында Габдулла ибн Убай ибн Сәлүл әйтә: "Болар ди бер-берсеннән имин калмаганнар ди. Ягъни зина кылганнар дип шушындый инде пычрак, фәхеш, бозык сүзләрне таратып җибәрәләр. Һәм инде Гайша анабыз бу турыда бер сүз дә белми. Мунафиклар шушы сүзләрне тараталар һәм инде хикмәт белән менә бу Аллаһ Тәгаләнең зур бер сынавы була. Инде Мәдинәгә әйләнеп кайткач, Гайша анабыз радияллаһу ганха чирләп китә. Бер ай буе чирли, бернинди сәбәпсез. Һәм инде Гайша анабыз радияллаһу анха сизә, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм миңа карата ди, йомшак булмый башлады ди. Аның игътибары миңа карата кимеде ди. Һәм инде бер көнне ди, шушы хаҗәтләрне үтәр өчен чыкканда, аның аны озатып баручы бер хатын инде абына да үзенең ире турында инде начар сүз әйтә. Ничек ди син аның Гайша анабыз әйтә, ничек син аның турында начар сүз әйтәсең? Ул бит ди Бәдердә катнашкан кеше ди. Ә ул бит ди шушындый шундый синең турында былай былай дип әйтә ди. Хәтта инде менә мунафиклар гына түгел, мөселманнар да шушы фетнәгә кереп китәләр. Мөселманнар да Гайша анабызны зина кылган дип сөйли башлыйлар. Анда Хәсән ибн Сәбитләр кебек инде кешеләр була. Һәм инде бу зур фетнә була. Гайша анабыз радияллаһу анха гаҗәпләнә, чөнки ул пакь, чиста хатын була. Һәм инде ул кайткач ди, 2 көн буе, 2 тәүлек буе бер туктаусыз елый ди. Һәм инде ләкин кайбер мөселманнар шушы фетнәдән имин чыгалар, чөнки аларның иманнары мөселманнар турында яхшы фикерләре аларга менә шу бозык сүзләрне сөйләүдән инде саклап кала. Мисал өчен Әбу Аюб әл-Ансари аның хатыны кайта һәм әйтә, кара ди, Гайшә турында болай-болай дип сөйлиләр ди. Әбу Аюб сорый, ә син ди шушы үзең ди шушы бозыклыкны кылыр идеңме, зина кылыр идеңме соң син үзең ди. Әбу Аюбның хатыны әйтә, юк ди, мин кылмас идем, ничек ди хатын-кыз шулай итеп теге Пакь булган хатын-кыз шуны кыла ала, ди. Әбу Аюб әл-Ансари әйтә, ә Гайшә, ди, синнән дә пакьрак, ди. Ул синнән дә әйбәтрәк, ди. Һәм инде менә шушы фетнә көчәя, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм инде фикерләшә сәхабәләре белән, төрледән төрле фикерләрне әйтәләр һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм Гайшә янына бара, аның белән сөйләшер өчен. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да ныклы иман, тәүфик, һидәят, истикамәтләр насыйп әйләсен. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә инде шушындый бозыклыклардан үзебезне һәр барчаларыбызны да сакласа иде.